Sözümü başlap җибәрү өчен күп гыйбарәләрнең берсен алдым, икенчесен куйдым. Әмма бүгенге аудиториягә, бүгенге вазгыятькә, бүгенге вакыйгаларга төп-төгәл туры килә торган, хатын-кызның асылын ача торган бер истәлек язма. Ул да булса, кабатлап булса да бүген мин аны искә төшерергә булдым, чөнки шушы минбәрдән ясаган чыгышларымның берсендә сөйләгәнем бар иде. Ул Авар халкының бөек шагыйре Рәсүл Гамзатов истәлекләреннән таптым ул язманы. Танышы Авар хатыны сугышта улын хәбәрсез югалта, һәм башына кайгыдан кара шәлия бар. Һәм аны салмыйча яши. Еллар уза. Рәсүл ала чит илләргә чыгуының берсендә бу ананың улы исән икәнен белә. Аны таба, сөйләшә. Иленә кайтып, улым исән, кара шәлеңне салды. Ана шатлыгыннан шәлен салып җиргә ата. Әмма кинәт сорау бирәсе иде. Телне онытмаганмын, нинди телдә сөйләштегез ди? Җавап: оныткан, тәрҗемәче белән сөйләштек. Ана иелеп кара шәлен җирдән күтәрә дә, кире башына яба. Һәм ул бит хәзер минеке түгел инде ди. 2021 ел республикабызда президентыбыз тарафыннан телләрне саклау елы дип игълан ителде. Бу юкка гына түгел. Татарстан ул ана телебезне яклау, саклау өчен бөтен шартлары да булган җир шарындагы бердән-бер мәйдан, бердән-бер нокта. Мәркәзебез Казан дөньяга сибелгән халкыбызның уртак баш баласы. Әйе, тел язмышы, ахыр чиктә милләт язмышы да гаиләгә бәйле, бик бәйле. Әмма шуны онытмыйк. Хәзер үзләре телне җуйган, кухняда 2-3 сүз белән генә аралаша торган, роман повестьларны ана телендә уку ихтыяҗын җуйган әти-әниләр, әби-бабалар бала тәрбияли. Мондый чорда ана телен саклау проблемасын гаилә генә хәл итә алмый. Аның моңа йөрәге җитми. Тел гаиләдә сакланырга тиеш дигән сүзләр белән үзебезне юатып килү һич дөреслеккә туры килми бүген. Милли мәгарифне күтәрмичә торып, аны дөрес сукмакка куймыйча торып, бүгенге вазгыятны үзгәртеп булмаячак. Мәгарифе булганда гына тел саклана, халык яши. Аның яшәвенең төп күрсәткече дә мәктәбе, әлифбасы. Ирексездән 90-нчы еллар искә төшә. Казаныбызда бер татар мәктәбе дә калмаган иде бит. Ул елларда татар мәктәбе ачып эшләтеп җибәрү өчен нинди генә чаралар күрелмәде. 1995 елга Казанда 40 татар мәктәбе эшли иде инде. Милли мәгарифкә күтәрелеш еллары иде бу. 2008 ел җитте. Егы фәкать рус телендә бирелергә тиеш дигән фәрман чыкты. Татар телендә эшләп яткан мәктәпләр әкрен генә рус телендә укытуга күчә башлады. Имеш татар телендә укып, бала егы бирә алмаска мөмкин. Әле беркем дә егы биреп карамаган иде. Алдагы еллар буларның нәкъ киресен исбатладылар. Татарча белем биргән мәктәпләрдән бер бала да аттестатсыз калмады, медаль аласы бала медальсез калмады, вузлардан кермичә калмадылар. Татар телендә укытсак, имеш татар гимназияләренә бала җыеп булмаячак. Укытуны рус теленә күчергәнгә карап, татар мәктәбенә балалар барыбер күпләп килмәделәр. Бу ни өчен шулай килеп чыкты соң? Милли мәктәпләрдә милли фольклор белән маулуга өстенлек бирелде. Милли мәктәпнең нигезенә аның төп концептуаль принципы, фәннәрне ана телендә укыту принципы салынмады. Гәрчә Россия законнары буенча моңа мәктәпләрнең хокуклары булса да. Әмма милли фольклор никадәр кирәкле, әйбәт, кадерле әйбер булмасын, ул милли мәктәпнең төп күрсәткече була алмый. Милли мәктәп замана белән бергә атларга, бераз кызурак та атларга, ана телендә конкуренциягә сәләтле дөньяви белем бирергә тиеш. Югыйсә андый кадрлар да хәзергә әле бездә бар. Аларны югалтмыйча яңа алмаш әзерләү бик мөһим.
Татар мәктәбе саналган мәктәпләрдә еш кына нинди фәннәрне ана телендә укытасыз дигән сорауга татар телен һәм татар әдәбиятын дигән җавап ишетергә туры килә. Ана телебезне дә башка телдә укытырга кушу куркынышы янамыймы соң безгә дигән уйлап аласың. Мөхтәрәм җәмәгать, без бүген бу җыенга килгән ханымнар һәм килмәгәннәр бездә милләт аналары телне саклау мәсьәләсендә уяу, актив, таләпчән булырга тиешбез. Милли мәктәп халыкның милли үзаңы белән бәйле. Милли үзаң даими эшләүне сорый. Ул 5 вакыт намаз белән бер. Милли мәктәпнең асылын, өстенлекләрен даими аңлатып туру кирәк. Халыкка җиткерергә, дәлилләр белән җиткерергә, язарга, сөйләргә кирәк. Телне саклау дигәндә әдәби телебезне саклау турында сүз барырга тиеш. Без моны аңлыйк. Тукай Әмирхан теле 1000 еллык тарихы булган, җитлеккән, чарланган, чакматашка әйләнгән камил әдәби телебезне киләсе буыннарга тапшыру турында. Һәрбер уздыра торган чараларыбызда телебезне, әдәбиятыбызны барлауга өстенлек бирик, игътибарны көчәйтик. Ул чараларда яшьләрне чакырыйк, аларга халкыбызның шанлы тарихын аңлатыйк. Телне һәм халыкны яшәтү өчен милли мәгарифнең җәмәгать өзлексез системасын булдыру кирәк. Иртәме соңмы без өзлексез милли мәгариф системасын булдыру белән шөгыльләнергә мәҗбүр булачакбыз. Татар балалар бакчасы, фәннәр ана телендә укытыла торган татар мәктәбе яки гимназиясе бер түбә астында бер учреждение булып эшлиләр. Андый милли мәгариф моделе соңгы 30 ел эчендә Казанда гамәлгә куелды. Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче татар гимназиясе. Гимназия 90нчы елда ачылып, бүген анда 800 бала укый, 65 педагог эшли. Аларның һәркайсы 2 телне, рус һәм татар телләрен камил беләләр. Татар телен фән укыта алырлык дәрәҗәдә беләләр. Бу гимназиядә эшләүнең төп шарты һәм бик мөһим 30% педагог 3 телле, инглиз, алман, гаҗәп яки төрек телен беләләр. Балалар да уку йортыннан ана телен, рус телен һәм ана теле нигезендә бер чит телне белеп чыгалар. Гимназиядә укучы һәр ир балалар милли спорт көрәше мәктәбендә шөгыльләнү мөмкинлегенә ия. Сабантуйларда көрәшәләр. Татарстан, Россия халыкара ярышларда җиңү яулыйлар. Илһам Шакиров исемендәге Казандагы бердән-бер татар музыка мәктәбе шушы гимназиядә эшли. Казан бию ансамбленең балалар студиясе эшли, анда йөзләгән бала шөгыльләнә. Робот техникасы түгәрәкләрен белемле яшьләр, ир-егетләр алып баралар. Бүгенге көндә гимназия балалары һәм элегрәк укып чыккан укучыларыбыз 2 дәүләт каналы, ТНВ һәм Шаян ТВ каналларын лайыклы рәвештә тартып алып баралар ана телендә. Сезнең гаиләләрегезгә, мөхтәрәм җәмәгать, Тукай теле бүген 2нче гимназия укучылары авазы белән барып ирешә. Роза Әдиятуллина, Алмаз Гафиятовлар, Айсылу Лерон, яшь ТНВ балалары, алар бик күп. Бүген халыкта танылу алган укучыларыбыз Надир Бахабиев, Альбина Насырова, Руслан Айсин, Йылдыз Миннуллина, Ләйлә Миннуллина, үзенең белгечлеге медицина буенча урта уку йортлары өчен дәреслек язды татар телендә. Сөмбел Гафарова, алар бик күп. Без аларның иҗтимагый активлыгын, фидакарлыгын, эшчәнлекләрен югары бәялибез, хуклыйбыз, алар белән горурланабыз. Аларның заманында Сорбонналарда укыган кали милләттәшләребез белән чагыштырып булыр иде. Гимназиядәге мөхит әдәп-әхлак ягыннан югары бәяләнә. Хокук саклау органнарында учетка куелучылар булганы юк, Аллага шөкер. Менә бу беренчедән алып 11нче сыйныфка кадәр фәннәрне ана телендә укыган балаларның төп фәннәр буенча имтихан нәтиҗәләре. Гимназиягә бер бала да сайлап алынмый. Без аларны үзебезнең балалар бакчасында ана телендә белем алырга әзерлибез һәм гимназиягә кабул итеп, ана телендә белем бирәбез. Бу 2нче гимназия эшчәнлегенең төп принцибы.
Birden teknik plandagi predmetlarni ko'rsatdi. Matematika, fizika, kimiyani. Matematika, fizika, kimiyani tatar tilida o'qitib bo'lamini. Tatar tilida o'qitsam yegi bira olamini bola deyishlarga munda konkret javob ko'raman. Kimya fənindən bütün oquşlarımız deyəli, 7 kirgəndən birli 80 baldan tübən bal jiranları yox. 2019 yıl Bahaviyev Rəmil, birinciden 11-yə qədər fənlərdən tatar dilində okunan bala 4 fəndən, fizika, matematika, informatika həm rus dilindən 399 bal jıydı. O, respublikada birdən bir şunlu bala oldu. Öyrənilişdə onun klassdaşlarının da nəticələri yaxşı. Rus dili, kimya fənlərindən münaqişədə 100 balga tapşırıcı oquşlarımız olub durdu. Əminə 20-ci ildə 1-dən 11-yə qədər ana dilində okunan İlnaz Feyzrahmanov Ukmadar rayonu, Yedigar məktəbi, onda oturan oquşlar bulsa, rəhmət sizə deyəsi deyə. Şunlu yox yukarı derecəyə erişdi. Balanın təbii üsüşün düşeydə durman, garmoniyeli yaşayışın təmin edə durman məğarif bu, milli məğarif. Dünyada көп нәрсә bildim, sen tuğan dil arqılı. Milli məğarifinin Mərcəni gimnaziyası modelin, onun bütün prinsipları, proyektları, texnologiyaları bilən Respublikanın hər bir rayonunda, Rossiya tübəklərində buldurulған təqdim edən. Bunun üçün üstəmə шығынlar сұраmayacağım. Болған mümkünlüklərini dürüst faydalanı, əzif təcrübəni үйрәнү тілəgi. Milli məğarif problemasını şişuge güçlü ұмтылыш, ixtiyar керек. Muhterem cemaat, Rossiya tübəklərində də qabatlab ekan, мұндай milli məğarif üzəgi modelin əməlgə qoyub bular. Yakşenbə məktəbləri, milli iğənəçilərimiz məktəblərin milli məğarif üzəgi itib uyuşturu real iş. Əgər biz ictimai uyuşmalarının aktivlığını küçəytəbiz şuşu yönəlişdə, şiddən ötüb durmayacaq, бар gücümüzü dilimizni saqlauğa yönəldirəbiz. Til bit bizniki, ana dili, ənilər dili. Biz bit məğrifətli, öz dövlətin tutqan xalq balaları. Qan xətrimiz isen sağ olsun. Sözümünü Atlantida şiiri bilən tamamlarga ruxsat ediniz. Atlantida buldum eken şınlar, tındı bir misral hiçkine. Әллә қаян Ирак-Иракlardan hələkətli bir mum iştilən. Кинәт юққа шыққан bütün қийтқа, тау бұлқынlar көкке ашқанlar, bir mezgildə илләр шәһәрләрне, heykəllərini sular basqanlar. Океан ұпқан күбек атлан жерін, дәулетlərini мұнда жер ұпқан, дәшті күпшақ, Bulgar, Altın Urda bir-birsinin tanrı tırtқан. Неше тапқыр келген мұнда яулар, кешіргенлер илне қылышқан, қалдығын бәкілге, бүндірілге, миссионерлар көп ме тырышқан. Сахифелер тузған, юққа шыққан, біз мені, біз бар, болғанбыз, фал ашабыз ләкин, баш ватабыз, әлі қыпшақ, әлі бұлғарбыз. Кім болғанdır babam, қыпшақ мы ол, бұлғар мы ол, менде айырма. Tatar деген isim yürtəbiz biz. Tatar kanı ağa tamırda. Atlantida batkan, iz qalmadan büyük xalqdan. Biz mene, biz var. İz var жерде, biz batılgan sayın balıqkan. Atlantida yazmışı yok bizge. Onuklarının onu babası. Nesilin kim deyip sırasalar eğer. Eytirler, biz Tatar balası. Tatarstan деген vatanım var, Tatar деген halkım var benim. Uzganlardan tügül, kileşetten min halkıma urun varlıyım. Biz milletimizden kileşetten urun varlıyız. Rahmet et. Bir rahmet, bir rahmet.